Вәрішбаш ол жерлігі олда ешеп қам қызмет сүйіп ешеуші қотын қызлары біле шын мәғінесінде ғырурлана ола. Қойсығына үртінің қопқасын ошып керме беріде тұрыш қам оңған қойлелер ғымыр кешірі. Ризда Ганиева Ознақай районының Шолповылы қызы. Болашақ тұрмыш иптеші білен ол мүстімге юллама біле ішке қойтқыш таныша. Вәрішбаш олына келен болып түшкеніне 30 ел вақыт ұзып кеткен. Bir ulasang 30 yıl 30 gün kübükte ulasang hatır jiplerin sütsen indi ol küpte sıman başta şeklendi men meytem özüm rayonda yaşaгач avulda iş yok bitmeyen meytem nişe getip işler bilsang jay tablanan dedi ipteşim ne bebe yap qaytırsın birini andan tağa birini yap qaytırsın ben meytem kirgene bebe yap qaytıp bolmay bitindi bir şılma jay tabla dedi. Бұл йортта тормыш йола бойынша дәвам ите. Ислам дини кушканча гомер кечирүчү Ганиевлар ауылдағы өрнек гаилелернең берсе. Режиде не ошаттым инде бер күргүдө ошаттым өзүмнүң кыдым төсүлө дидим мен. Өзүм неде ринап ташлай деген. Энки ошатыр әле нигары Гүлхира апага ошаган болду айтты. Шулай соары ядыннык шикелле. Sabırlığına inanam, sabırlığına tüydüğümne bulmasam bir yana neler bilen yaşamın indi oldu, tüydüğümne buldular indi. Yaşayan ömrümün köbürüşün betinde avulda yaşadık, şuşunda yaşayız. Köyge çıkkanda da boşulup durmadım, kaynanalı yurt deyip, özümün eni de benim kaynanalı yurtta yaşadı, tıp yurtta yaşadı, men de tıp yurtta yaşadım. Bugün etkenini irtege unutup, tağın tuzlaşıp gitsen, bulay indi ol bittege bir ninde de yalgan tökül, semyada bularga teyиш betinde ol, sözü de bularga teyиш. Söz bulmasa ol tege, sen birey-birge de boşulmıysan degen söz bular betinde. Ауылда гомер кечирүчү хатын кыздын ишин тоук да шөплөп битире алмай деп юкка гына айтмаган бурынгылар. Ризда апа келин болуп түшкөндө төп йортта 3 баш соом сыйыры, үгүзлер ихата толук кышкырт булган. Sabır etүү керек. Мына эң биринчи sabır керек. Көпне көрмө. Жара экен дегенде коюн ушунда жара дегенде аны отканы да бар инде, жимиргени да бар инде. Терис бар инде. Ярайды. Булар эле. Экинчи мара эйбети булар эле. Леклер әйткәннәр бит, төшкән җиреңдә таш булсын дип узатканнар кызларына. Менә шушы неге гамәлгә туры китереп, бу Резида үзенең. Ул йөгрә-йөгрә кайтты безгә. Мотор, тәртипле, сыйфатлы, иртән торып сыйрын савучы, көтүен куючы, көтүләргә җөрүче таш кебек килен булды ул безнең. Ирке зат булса да хатын кызга да уңайлык кирәк. Район үзәгенә эшкә төшеп йөрергә уңайлы булсын дип тормыш иптәше үзенә җиңел машина да алып биргән. Язмыш гомерлек юлдашым белән кайда һәм ничек очрадасын берәү дә белми. Фирүзә белән Рауилне Вәрешбаш авыл клубы таныштыра. Смотр концертка җырларга дип килгән Фирүзәнең моңлы тавышына армия хезмәтен үтәп кайткан Рауил бер күрүдә гашыйк була. Мен шушы Вәрешбаш авылына 1989 елына килен булып төштем. Шуннан бирле без шушы авылда төпләндек, йорт салып чыктык, 3 бала үстердек. Гаиләбездә авыл балаларының инде үзебезнең 4 оныгыбыз бар. Аллага шөкер. Мен Вәрешбашны бик нык яраттым. Аның табигаты бик матур, чиста. Без үзебез менән yol yurtunda yaşayan kebek yaşayбыз инде. Бабай белән әбигә шундый матур кыз үстереп, миңа акыллы, сыйфатлы, бөтен ягымлык бетмәне. Аның миңа иң беренче көннән әни белән алар тату булдылар. Икесе бер туганнар кебек инде әнигә, әнине 4 ел тәрбияләп, соңгы елга затты инде. Фирүзә белән Рауил Гыйзуллиннар 3 балага гомер бүләк иткән. Бүген 4 оныкның кадерле әби бабасы булып яшиләр. Алар сәнгатькә һәм тормышка гашыйк гаилә. Авылда бер генә чара да аларның катнашыннан башка узмый. Менә аларны сәнгать таныштырган, сәнгатькә уштырды. Аларга һәр вакыт ярдәм сорап килгәндә дә ярдәм итүчеләр. Бу гаилә шушы нигезне таркатмыйча, биянайга калган гаилә, нигез. Шушы нигезне таркатмыйча, шушы нигезне дәвам итүче сәнгатьле семья дип әйтер идем. Авылда яшәүче хатын кызларны универсал дип әйтәләр. Чыннан да, алар ихатада эшләргә дә җитешә, балалар да үстерәләр. Хөкүмәт эшендә дә алдынгылар рәтендә. Балаларга да туган җиргә булган яратуларын күчереп, гаилә кыйммәтләрен буыннан буынга күчереп яши беләләр. Гыйзуллиннарның йорты авылның иң матур урыны Осылмалы күпер янәшәсендә урнашкан. Ихата алдан гаилә башлыгы Гөл Шүрмәгә итеп карап тота. Сабыр булу керек. Семьяда татулык, бер-береңне аңлау, берең төрле хәл белән тормыш булгач ул савыт сабыш халтырамый гына тормый. Шул чакта үткәрә белергә кирәк. Бер нинди кайту да юк, тавышка чыкса да нәрсә ашлаган торды. Әби килә иде, рәхәт тәм дә киос инде бөтен природа, бөтен нәрсә бабай гел монда килгән хавалар икенче дип, менә
Biz de şuna göre harfiyede bilen rahatlanmışında yaşayıbız inде. Birinci мәхәббәт җаваплы булмый диләр, ялгыш әйтәләр. Нәҗибә белән Әсәр Җәлиловлар мәктәп партасыннан алып бүгенгәчә бергә. Нәҗибә апа белән Әсәр абый бер-берсен кечкенәдән белеп күреп үсә. Бер авыл кешеләре алар. Түбән очтан югары очка килен булып төштем ди Нәҗибә апа. Biz indi bik eybet yaşayız Allah'a şükür. Elikten o indi mal tuvar asradık, sıyırlar asradık indi. Hazır indi ugizlergine asrıyız indi. Eser indi ol işsiz duralmay. Her vakit indi ol irten çıkıp gider. Şol ugizlerim yanına deyip indi. Başa vursa da, davlinisi bulsa da şol ugizler yanında. Onun bütün nersesi şiiri kalıp kirebe indi. Men indi boğçada. Киләсе елга аларның бергә гомер кичүрләре төгәл 40 ел була. Вакыт диген. Ә чынлыкта бу вакыт тагын да күбрәк. Мәктәп партасы артында укыган кадерле вакытларда бар бит әле. Авылда калуыма үкенмим. Менә хәзер Аллага шөкер маллар асрап, шушында матур гына яшәп ятабыз. Мал асрага бөтен мөмкинлекләр бар. Eser avulda şoför bulup işledi. İrte tağdan çıkıp giderler indi. Elikke şoförler şolay bitindi ol. Kiş bilen gene koytalar idi. Hem indi biz min biyanalı ige kilim bulup düştüm indi. Biyanam bik eybet buldu, usal buldu. Lakin indi bik eybet akıllı buldu. Min ol oş suğa bik ustayı hem indi min andan oş su ustalığına öğrenip kaldım. Бүген алар күпләп үгез асрыйлар, кошкырт тоталар. Авылда яшәүче хатын-кызның яшәү рәвеше һәр көн хезмәт куюга, мал-туар асрауга, гаилә һәм балаларны кайгыртуга нигезләнгән. Нәҗибә апа Әсәр абый басынкы холыклы, сабыр, тырыш булган өчен яраткан. Бер кыз һәм бер малай алып кайтканнар. Бүген 5 оныклары бар. Balalar belki şakta bir yana karadı indi balalarını karaştı indi. Indi tüge üzkeş üzleri karı başa şimdi bizge bir yerdem ettiler balalar indi. Balalarını işlep üstü indi bizden. Niler mallarını da karıları, obzarlarını da şiş tarttılar. Ola nitip durmadılar indi. Tüge şitin sınıp degende indi. Bütün işini olar yerdem etti indi. Менә шулай әкрен генә яшәп ятабыз инде. Ходай Тәгалә сәламәтлек бирсен. Пошталарыбыз эшләп тора, мәчетләребез эшләп тора. Шулай булгачтан безгә нәрсә кирәк инде? Әсәр абый җирлектә ветераннар советын җитәкли. Нәҗибә апа лаеклы елдагы мәгариф ветераны. 32 ел гомерен ул балалар укытуга багышлаган. Гызыры төшеп килгән бер генә кешене дә борып җибәрми бу гаилә. Җәлиловларны вәрәш башта авылның тоткасы диләр. Телгә алынган һәр гаилә авыл патриотлары. Аларның берсе дә шәһәр тормышына кызыкмаган. Үткәннәргә кире кайтып, сойлау мөмкинлеге булса да, алар барыбер авыл тормышын сойларлар иде.